авылының күркәм гореф-гадәтләрен, аһәңле матур сөйләмен саклаган Тукайлы Кырлай авылыннан. 7 балалы мөгаллимнәр гаиләсендә 3нче бала булып дөньяга килгәнмен. Әти-әнием һәр хәрефе тирән мәгънәгә ия булган Мөнирә дигән исемне биргәннәр. Әтием гомерен туган авылы Кырлайда мәгърифәт нуры таратуга багышлаган, озак еллар Кырлай мәктәбенең директоры булып эшләгән олы ихтирамга лаеклы шәхес. Гомер ага Яруллин бөек шагыйребезнең якташы. Гомерен балалар тәрбияләүгә багышлаган мөгаллим. Гомере буе мәктәптә татар теленнән, татар әдәбиятыннан укыткан шәхес. Әнием туган телебезнең матурлыгын, байлыгын укучыларына җиткерә белгән гүзәл укучыларның берсе. 7 балалы тату гаиләбездә укытучы хезмәтенә хөрмәт кечкенәдән тәрбияләнде. Ә мәктәп уены иң яраткан уеныбыз иде. Кечкенәдән төп-тере язучы шагыйрьләрне күреп, аларның әле генә табадан төшкән өр-яңа әсәрләрен ишетеп үстем. Шундый очрашуларның берсендә Әсән ага Туфан: "Мөнирә, мөгаллимә, бигрәк килешеп тора. Телең дә бик саф. Син, мөгаен, укытучы булырсың", дип үзе тормышка юллама бирде. Ә иҗаты белән еламаска өйрәтте. Шулай итеп, мөгаллимнең орлыгын туган нигезендә, туган җиремдә шытын бирде. Мин дә әти-әни һөнәрен сайладым. Укытучылык һөнәре әти-әниемне күрсә, математика укытучысы булу теләге укытучым Венера ападан күчте. Аның кызыклы, мавыктыргыч дәресләре бүген дә хәтеремдә. Фәннәр патшасы булган математиканың матурлыгына өйрәтте бит ул безне. Укытучылык тормышында олы остазы булып калды. Венера апа әйтегез әле, менә безнең заманда укыган укучылар бүгенге заман укучыларыннан нәрсәдән аерыла? Мөнирә, мин иң беренче тырышлыклары белән дип әйтер идем. Бик математик Эдисон әйткән бит. Әгәр кешедә 5% кына сәләт булса, 95%-ка тырыша алса, ул кешедән кеше чыга. Беренче педагогик адымнар Биектау төбәге Зуркавал авылы мәктәбендә башланды. Укучыларымда фәннәр патшасы булган математик фәненә кызыксыну уятырга, ныклы белем бирергә тырыштым. Остаз укытучыларымның эш тәҗрибәләрен, осталыкларын өйрәндем. Иҗат җимешләрен күреп сокландым. Ләкин язмыш сукмаклары мине Лаеш төбәгенә илтте. Сталбище мәктәбендә татар теле укытучысы булып эшли башлаган еллар. Математик башым белән татар теле укытып йөрмәсәң, дип авыз йөрүчеләр дә, булдыра алырмы бу, дип шикләнеп караучылар да булды. Әллә булдырмас дисезме? Мин бит әкияти, шигъри, Тукайлы Кырлай авылыннан. Татар телен кимсетеп караучыларга күренекле галим, мәгърифәтче Каюм Насыйри сүзләре белән горурланып җавап бирәм. Без татарлар, телебез татар теле, мустақил һәм төзек кагыйдәле, камил тел ул. Әти-әни кебек шын татар теле укытучысы булу теләге туды. Тәвәккәлләп кабат укырга кердем. Тел дигән дәрьяның инҗе мәрҗәннәрен күреп сокландым. Өлкән укытучыларым, тел, әдәбият галимнәре туган телебезнең гүзәллеген, байлыгын күрә белергә һәм үзләштерергә өйрәттеләр. Мөгаллимлек осталыгы серләрен ачтылар. Рәхмәт сезгә, рәхмәт, хөрмәтле вә гыйззәтле остазларым. Телләрне саклау турындагы законнарны тормышка ашырабыз дия, җиң сызганып эшкә керештек. Шып-шын рус авылында да татар сыйныфлары ачыла башлады. Сталбище балалар бакчасында татар төркемендә белем һәм тәрбия алган балалар тәүге тапкыр мәктәп бусагасын атлап керделәр. Беренчеләрне миңа ышанып тапшырдылар. Ана телендә саф, матур сөйләшүче бу нәни балалар миңа энҗе бөртекләрен хәтерләтте. Аларны югалтмыйча саклауны милләт каршындагы бурычым дип санадым. Шул еллардагы табышларым
өчен укучыларыма, сабыйларның мәхәббәтен казанган мәшһүр әлифбага рәхмәтемин. Укучыларым күңелендә беренче укытучы булып саклану минем өчен зур горурлыкта, олы мактауда булды. Шул елларда мөгаллимлек агачым үзенең беренче җимешләре белән сөендерде. Чит милләт халкын икенче телгә өйрәтү саваплы эш диләр. Мин җаваплы дип өстәр идем. Рус баласын татар теленә өйрәтүне без буш куллар белән таныш түгел сукмаклардан башлап җибәрдек. Кулга алып укытырга дәресләр юк заманнар. Хәтерлим, дәрескә Тукайның Шүрәле әкияте китабын тотып кереп, укучыларга рус белән гомер кичердек сайрашып, тел, лигать, әхлак вә гадәт алмашып дигән шигърийлар укып, татар дигән халык бар. Аның бик матур аһәңле теле бар дип дәрес башладым. Минем өчен бу 2 еллык шигъри юллар рус баласын татар теленә өйрәтүнең төп принцибына әйләнде. Дәресләрдә ике халыкның теле, мәдәнияте арасында бәйләнеш тудыруны максат итеп куйдым. Татар халкының Сабантуй бәйрәме һәм рус халкының фольклор бәйрәме Карагун, Тукай һәм Пушкин. Минемчә, үз мәдәниятен яхшы белгәндә генә укучыларда башка халык мәдәниятенә хөрмәт тәрбияләп була. Киресенчә, чит халык мәдәниятен белү үзенекен тагы да яхшы аңларга ярдәм итә. Үз фикеренең хаклыгына ышанып, академик Дмитрий Лихачев сүзләре белән ныгыдан милләтнең чын патриотлыгы, әхлаки асылы барыннан да битәр башка халыклар белән әйбәт күршеләрчә ихтирамлы мөнәсәбәт урнаштыра белүендә чакла. Успех учебно-воспитательного процесса каждой школы решает кадры, их высокий профессиональный уровень. Наша школа славится мастерством педагогов. Одним из таких талантливых учителей и является учительница татарского языка Садыкова Мирова Мирмана. Она страстный пропагандист родного татарского языка. Всегда смело берется за решение новых инновационных проблем и решает их успешно. Одной из первых освоила информационно-компьютерные технологии, и на ее опыте учились педагоги школы. В настоящее время успешно работает в течение 4 лет по реализации эксперимента, реализации метода погружения в языковую сферу, технологий концентрированного обучения татарскому языку. Һәр яңалык киртәләргә очрый. Тәнкыйть зарында чыныга, ныгый, камилләшә. Мин үзем нәкъ шушы сынау эшендә катнашып, профессиональ якында шәхес буларак таныдым. Яңа технологияларның асылына төшенү өчен күпме фәнни мәкаләләр өйрәнелде, ачык дәресләр, мастер-класслар үткәрелде. Кечкенә генә табышларыма сөенеп, иң беренче алар белән үз мәктәбемдә, районымда уртаклаштым. Халыкара бәйгеләрдә көч сынашу һәм республикабызның талантлы укытучылары белән тәҗрибә уртаклашыр өчен, түгәрәк өстәлләрдә чыгышлар ясау өчен белем дә, тәҗрибә дә, осталык та, кыюлык та кирәк булды. Шул хакыйкать бәхәстә табыла бит. Мин дә үз фикеремне әйтәм. Үзең кирәк, хәтерең кирәк, акбур кирәк, такта кирәк. Бу да технология димен, классик технология. Ничәләгән буынга белем биргән, җиһанны таң калдырырлык ачышлар ясаган галимнәр тудырган технология. Заманалар үзгәрә. Уку-укыту методлары камилләшә, яңа технологиялар барлыкка килә. Хәтерле компьютер процессоры, кара тактаны интерактив такталар, акбурны клавиатура алмаштыра. Үзең, укытучы, һаман кирәк. Әлегә ул алыштыргысыз, ләкин шуны онытмаска кирәк. Замана укытучысы заманча булырга, заманнан артта калмаска, төрле педагог технологияларны белергә тиеш. Ул аны кайсын инде игелекле куллана, кайсы буенча хәбәрдар генә, кайсын үзләштереп килә, кайсын сынап карый, кайсын камилләштерә. Укытучы хезмәте бакчачы хезмәтен хәтерләтә. Сау чәчәккә төренгән җимешле бакчалар да истә елларга сузылган хезмәт нәтиҗәсе. Галимлек агачының тамырлары елдан-ел ныгыды, ел саен матур җимешләре белән куандырды. Тукайлы
туган ягым, Сәйдәшле Биктау, Державинлы Лаеш төбәге. Шушы үзенчәлекле эш төбәк мине тәрбияләде, чыныктырды, үстерде.